Медаль үз героен тапты. Қазанның Бейік Отан соғышы музей мемориалында фронтовик гаиләсенә бүләк тапшырдылар. Литвадағы Мариамполь шәһәрендә ясалган истәбарлар төркеме Иван Васильевич Дубровинның за военные заслуги медаленә юлыккан. Октябрь айыннан бирле волонтерлар сугышта катнашучының туганнарын эзләгән. Это орден Отечественной войны второй степени. Василий Дубровин әтисен исенә төшергәндә күз яшьләрен тыя алмый. Ул Совет фин һәм Бейік Ватан сугышларын үтеп, туган ягына өчен каһарман булып кайта. Әтисенең сугыш турындагы ядкарларын ачык хәтерли. Зима, страшный холод был. Попали в окружение, отступали. Салкын кыш айында алар артка чигенә. Ике яклап фашистлар чылгап ала, чылганышта калалар. Төнлә фашистлар аларга һөҗүм итә, бомбалар ташыйлар. Барлык кораллары 200-дән артык машина шартлап яна юкка чыга. Иван Дубровин югалып калмый. Эшегән бармаклары белән бер автомобильне идарә итеп, сугышчыларны засададан алып чыга. Сугышта ул шофер була. Мәскәүне дошманнардан саклауда катнаша. Кенигсбергка кадәр барып җитә. 46 елның мартында Казанга әйләнеп кайта. Өйләнеп, 6 бала тәрбияләп үстерә. Женился, рожали детей. Өйләнеп, балалар үстерәләр, күп эшлей, җимерелгән хуҗалыкны торгызырга кирәк була. Әтиемнең әйтүенчә, сугыштан соң 2 ел колхоз рәисе булып эшлей. Гомере механика, техника белән бәйле хезмәттә үтә. Фронтовикның гаиләсе үз героен хәтерли. Фотоларны ягадан карыйлар, тарихи өчен барлыкны барлыйлар. Хәзер аларның бабалары белән горурланырга тагын бер сәбәп бар. 2021 елның октябрендә Литвада истәбарлар отряды Иван Дубровинның за военные заслуги медален табып ала. Медальнең сугыш вакытында югалган булуы күренеп тора. Ул гимнастеркадан аерылган. Медаль номеры буенча волонтерлар аның иясен эзләп тапканнар. Барлык медальләргә дә номер сугылган була. Мәскәүдәге Вымпел отряды эзләүчеләре барлык мәгълүматларны да ачыклыйлар. Борис Мөхәммәтов, Диана Малярова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.